Бүгінгі тапшыруда қабат жылы сәлемнәр зор чиркли авылына шашардызлар. Үзінің матур туған көнен милләттәшебез Нугайбеков Муса Харисович каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән тормыш иптәше Фәрида Исеевна ихластан котлап, йөрәк түрләреннән чыккан иң олы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булды. Хәтерлим бүгенгедәй, 40 ел элек, әле берни дә бу тормышта аңламаган балалар булып, үзебез гаилә корганны. Шушы көннән алып, тормышның асыл мәгънәсен икәү бергә кадерлем аңлый башларга өйрәндек. Барысы да булды бу тормышта. Авыр мизгелләре дә, шатлыклары да аның күп иде. Юк, әйтеп булмый, сукмакларыбыз гел тигез булды дип. Тик барыбер, нинди генә алдыбызда сикәлтәләр торса да, мин белә идем, кадерлем, барысында җиңеп чыга алачагымны. Чөнки янәшәмдә ышанычлы ирем, таянырдай тал тирәгем, бар җилләрдән ышыклый алырлык олы тавым, яраткан ирем син бар идең. Бер генә көндә мин сине үз ярым итеп сайлавыма үкенмәдем. Сине яратып, балаларымны тудым. Аларны үстерергә дә син миңа көч, дәрт биреп тордың. Яратуыңны сиздереп, гомере буе яшәттең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Сөеклем, синең тырышлыгың аркасында безнең гаилә гомердә юклык күрмәде. Авылда да гаиләбезне хөрмәт иттеләр. Бүген менә синең матур туган көнең. Әйе, бу бәйрәм безгә ел сайын картлыкны улыгайта бара. Ләкин аны да мин синең белән каршыларга шат. Я Раббым, гомерләребез тигез булсын. Бер-беребезне хөрмәтләп, соңгы сулышыбызга кадәр үз аягыбызда аек акылда иманлы булып яшик. 43 ел кулны кулга тотып, гомер итеп икәү киләбез. Балаларга, оныкларга хәзер ни бар мәхәббәтне бирәбез. Улыгайдык, күптән яшьләр түгел, ләкин һаман йөрәк ярата. Сине күргәч, күзем карашлары бар күңелемнең назын тарата. Бабаем дип сөеп әйтәм сине. Тормыш шөкер, зари кылмаслык. Балалар да үсеп җитештеләр, бу дөньяда һич хур булмаслык. Бүген менә матур туган көнең. Котлар өчен теләк эзләмәм. Шашып янырга дип мәхәббәттә, хәзер инде сиңа теләмәм. Телим саулык, ансы безгә кирәк. Иманыбыз әле ныгысын. Бүген бәйрәм табыны артына дус туганнар гөрләп утырсын. Кадерле Муса Харисович, тормыш иптәшегез Фәрида Айсеевна теләкләрен дәвам итеп, без дә сезне ихластан котлыйбыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Сиңа елмая, тәрәзәңнән каралы, туган көнең белән котлап, сиңа җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем, саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын.
белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр, теләкләрнең иң изгесен гел сиңа теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым сибәргә юлларыңа, кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Күкләрдән йолдыз сорадым сибәргә юлларыңа, кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Сүзләрен алдым былбылдан, кейін сандылгачлардан, шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Муся Харисович Нугайбековны матур туган көне белән Самардан кызы Әлфия, кияве Рафаэль, балалары Раил һәм Камил, Самара шәһәреннән улы Расим, килене Лилия, балалары Рамил һәм Алсу, Чиркли авылыннан улы Рөстәм, килене Әлфия, балалары Алия белән Гөлия ихластан котлыйлар. Әтиебез Алтын куллы төзүче дигән исемен лайыклы килеш яклап чыга алды бу гомерендә. Ул үз дәврендә күпме нәрсә генә төземәгәндер. Тик иң мөһим, иң олы төзегән әйбере аның ул безнең гаиләбез. Әни белән җылы учак тудырып, безгә 3 сөекле балаларына гомер биреп, матур итеп тәрбияләп үстереп, һәммәбезне дә олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көнгә кадәр хәлләреннән килгәнчә ярдәм итеп яшиләр. Кайчан уйлап куябыз, безнең әти белән әни шикелле бүтән парлар да юктыр дип. Әйе, гомердә дә без аларның орышканын түгел, хәтта бер-берсенә карата начар караш белән мөрәҗәгать иткәннәрен дә күрмәдек. Шул кадәр матур мөнәсәбәттә менә инде 43 ел бергә яшәп киләләр. Әтиебез турында аерым сүзләр әйтәсе килә. Әтиләр төрле булалардыр. Тик безнеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда, без әтиебезнең патриотлары. Рәхмәт сөеклебез, безнең шундый якын кешебез була алганга. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың безне, балаларыңны. Гомере буе эшне сөяргә өйрәттең. Һәр килгән мал да хәләл булырга тиеш дип үгет-насихат бирдең. Һәм үзең дә үрнәк булып безгә яшәдең. Без бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйбыз. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, без сине бик нык яратабыз. Әти диеп дәшәр кешең булу бу тормышта олы бер бүләк. Гомер буе булдың әти безгә зур үрнәк тә, таяныч һәм терәк. Сиңа карап бүген сыкланабыз, шөкер итеп яшәп киләсең. Барыбызга ата назыңны син молдан биреп бәхет сизәсең. Оныкларың үлеп яраталар, бабай диеп сөеп дәшәләр. Без беләбез, алар сиңа охшап матур тормыш корып яшәрләр. Хәтердәме, без дә бала идек, аза идек, булды ул чаклар. Ләкин әнкәй безне орышканда яклады ул әткәй кычаклар. Гафу ит син, әгәр ялгыш кына китергән булсак борчу хәсрәтләр. Кабул итче бездән матур җырлар белән йөрәк төрләреннән теләкләр. Кадерле Муся абый, бала оныкларыгыз сезне чын күңелдән олы ярату белән хөрмәтлиләр һәм туган көнегез хөрмәтенә матур җыр бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз, картлык көннәрегез саулыкта, исәнлектә узсын. Син бездәеп әти дөнья кудың, безнең өчен генә яшәдең. Балаларым ким хур булмасын дип, армый талмый һәр чак эшләдең. Барда яхшы әти кайгырма син, теләкләрең ашты тормышка.
Балаларың бүгін рәхмәт оқый, сені бізге берген язмышқа. Барда яқшы әти қайғырма сен, тілеклерің ашты тұрмышқа. Балаларың бүгін рәхмәт оқый, сені бізге берген язмышқа. Бізге үлгі болдың бар яқлапта, сен қызметке сүйу ұяттың. Кім ішлемей шулар шамый дейіп, қабатларға келді яраттың. Барда яқшы әти қайғырма сен, тілеклерің ашты тұрмышқа. Балаларың бүгін рәхмәт оқый, әтилі әнилі язмышқа. Барда яқшы әти қайғырма сен, тілеклерің ашты тұрмышқа. Балаларың бүгін рәхмәт оқый, әтилі әнилі язмышқа. Балаларың қазір өсіп жетіп, өз юлларын инде өтәләр. Нақлы аяқ басып бұ тұрмышыға, матур итеп дүния күтәләр. Мен өзімді инде әти болдым, балам үшін біләгім толымыз. Ұнықлардың сеннен өрнәк ала, біздің нәсіл әти юғалмаз. Мен өзімді инде әти болдым, балам үшін біләгім толмаз. Ұнықларың сеннен өрнәк ала, біздің нәсіл әти юғалмаз. Ұнықларың сеннен өрнәк ала, біздің нәсіл әти юғалмаз. Біздің нәсіл әти юғалмаз. Нәсілі біз әти юғалмаз.